Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигулина. Исәнмесез бүгенге программада. Прививканы борынга коронавирус вакцинасын хәзер башка ысул белән алып була. Мондый процедура ничек уза? Сабый төп пассажир автоинспекторлар юлларда машина йөртүчеләрне тикшергән арада юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе балалар белән бергә профилактик акциялар оештыра. Онытырга хакыбыз юк. Әлмәт укучылары һәм теләгән һәркем икенче бөтен дөнья сугышы темасына тест үттеләр. Җиңүчене нәрсә көтә? Солкыннар җитү белән белгечләр вакцинация үтәргә киңәш итәләр. Әлмәтнең 3нче поликлиникасында грипптан Савигрип һәм коронавирустан гам-ковид-вак препараты ясыйлар. Соңгысын хәзер борын аша алырга мөмкин. Процедура ничек уза һәм табиблар нәрсә киңәш итә? Вставляю наконечник. Все, вот доза 0,5. Энәдән куркучылар өчен яхшы яңалык. Хәзер прививканы башка ысул белән ясатып була. Коронавируска каршы вакцинаны борын аша алырга мөмкин. Бу шул гам-ковид-вак. Тик энә урынына махсус җайланма кулланыла. Какой носовой ход у вас лучше дышит? Левый. Так, значит, правый закрываем рукой. Несколько раз вдохните, выдохните. На фазе глубокого вдоха я вам буду вводить препарат. Вставляю в носовой ход. Вдох. Аны инъекцияле вакцинадан соң 6 ай үткәч ясарга кирәк. Процедура алдыннан анкета тутыру, табиб тикшерүен узу һәм борын юлын чистарту зарур. Прививкадан соң табиблар киңәшләр бирәчәк. В течение 30 минут должен наблюдаться, да, у нас, что... Прививка ясатучының хәле әйбәт булсын һәм тән температурасы күтәрелмәсен өчен 30 минут дәвамында күзәтелергә тиеш һәм 2 сәгать буе төшкерү, сеңгерү, тәмәке һәм исерткеч эчемлекләрдән тыйлырга киңәш ителә. От курения и употребления алкоголя. Салкын тию сезонында белгечләр прививка сорап мөрәҗәгать итүчеләр санының артуын билгеләп үтә. Көзгә балалар бакчалары, мәктәпләр һәм башка оешма хезмәткәрләре прививка саткан инде. Юлия Герасимова да тиздән эшкә чыган. Шуңа күрә бер юлы 2 авыру, грипп һәм ковидтан вакцина алырга булган. Ковидка каршы прививка белән бер үк вакытта табиблар Савигрип препараты белән гриппка каршы вакцинация үтәргә киңәш итә. Препаратларга кытлык юк. Медицина оешмасында якынча 3000 доз исәпләнә һәм сорау буенча аларны вакытында китерәләр. 3нче поликлиникада көннәрендә сәгать 8-дән 5-кә кадәр һәм ял көннәрендә 8-дән 1-гә кадәр эшлим. Вакциналар башка дәвалау учреждениеләрендә дә бар. Бөгелмә шәһәренең 17нче районара федераль салым хезмәте инспекциясе үзгәртеп корыла. Ведомствоны Әлмәт салым хезмәте белән берләшү көтә. Оешмаларның администрациясе һәм халыкка хезмәт күрсәтү кайчан һәм ничек үзгәрәчәк? Номер З25, окно 4. Татарстан Республикасының Бөгелмә, Леногорск, Ознакай, Баулы һәм Ютазы районнары салым түләүчеләренә салым идарәсе тәртибе үзгәрә. Идарә структурасының нәтиҗәлелеген күтәрү һәм камилләштерү өчен Бөгелмә шәһәренең 17нче районара инспекциясе үзгәртеп корыла. Хәзер ул Әлмәттә 16нчы салым хезмәте инспекциясенә кушылачак. Бөгелмәдә инспекциянең өстәмә офисы оештырылачак. Ул дәүләт хезмәтләрен күрсәтер дип көтелә. При представлении 2022 елның 19 сентябрьнән салым органына салым һәм бухгалтер хисабы документларын, горизаларны һәм башкаларны тапшырганда хокуклы варисы булган инспекциянең реквизитларын күрсәтергә кирәк. Инспекция коды 1644 тулырак мәгълүмат белән үзәк офиста Сөләйманова урамы 1А йорты адресым яки экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча танышырга була. Зәй районында шикәр чөгендере алу тулы куәтенә барам. Яңгырлар башланганчы механизаторлар уңышны җыеп алырга тырышам. Кырларның күп мөлешендә шикәр чөгендере җыеп алынган Адилә Борханова белә. Зәй агрофирмасының шипкә бүлекчәсендә шикәр чөгендере алу оешкан төстә дәвам итә. Ропа комбайннары артыннан күзе ярмый көннәрнең чагыштырма чакыры торуы эшне туктамыйча алып барырга мөмкинлек бирә. 300 гектарлы мәйданны биләүче басуның яртысын алганнар инде. Уңыш та бик яхшы, гектарыннан 400 центнер тәшкил итә. Бүгенге көндә 300 гектарлы басу, эш оешкан бер генә сменада иртәнге 6-дан кичке 6-га хәтле комбайнерларны вакыты белән йөртәбез. Бүгенге көндә 150 гектары алынды. 2 тапкыр кайнараш белән обеспечен, заправка, бөтен нәрсә обеспечен. Куәтле техниканы тәҗрибәле механизаторлар иярли, алар һава шартларының уңай торуыннан файдаланып, вакытның минутын да бушка уздырмаска тырышып эшлиләр. Эшләр бик уңышлы бара быел. Пока яңгырлар юк. Уңыш әйбәт. Вакытында ашаталар инде, ремонтный бригада шундый әйбәт, молодцы.
Быел шикәр чөгендеренең уңышы молдан татлы тамыр өлгереп җиткән. Санаулы минутлар эчендә басу уртасында чөгендер тавы барлыкка килә. Казылган чөгендернең озаклап басуда ятуына юл куелмый. Төягеш янына КАМАЗ машиналары бер-бер артлы килә торалар. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда 6 сентябрьгә барлыгы 1229 гектар чөгендер казылды. Бу барлык мәйданның 14%-ында эш башкарылган дигән сүз. Уңыш гектарыннан 325 центнер. Быел шикәр чөгендере барлыгы 8905 гектар мәйданда чәчелде. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. 11 сентябрьгә кадәр Татарстан Республикасында игътибар балалар дип исемләнгән чара уза. Автоинспекторлар юлларда машина йөртүчеләрне тикшергән арада юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән бергә профилактик акциялар оештыра. Аларның берсе бала төп пассажир. Тулырак киләсе сюжетта. Здравствуйте. Здравствуйте. У нас проходит акция «Ребенок главный пассажир». Сабыйларын балалар бакчасына алып килгән әти-әниләр иртәсе юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре белән очрашудан башланды. Алар кечкенә пассажирларны ничек йөртүләрен, балаларның юлда һәм машинада үзләрен тоту кагыйдәләре турында белү бүлмәләрен тикшерделәр. Скажи, пожалуйста, ты всегда пристегиваешься, когда ты ездишь в автомобиле? Всегда, обязательно. Да, тебе надо напоминать, или ты сам об этом знаешь уже? Сам об этом. Бу балага куркынычсызлык кайышлары турында искә төшерү кирәк түгел. Әтисе дә онытмасын өчен аңа белешмәлек тапшырдылар. Бала төп пассажир акциясын үткәрү урыны итеп 40-нчы балалар бакчасы сайланды. Мама, папа, не спешите, меня в кресле пристегните. Шигырьдәге кебек үк 6 яшьлек Әминәнең әти-әнисе дә кызының куркынычсызлыгына зур җаваплылык белән карый. Папа заказывает всегда такси и Әти таксига утырта һәм ул иминлек кайышымны эләктерә. он меня пристегивает в кресле. Яна Скобелькова машинада дөрес йөрергә һәм иминлек кайышын эләктергә кирәклеген үзе белә. Әтисенә тикшергә генә кала. Я вот хожусь и храгу, а потом прикёр. Мин машинага утырам, сеңлемне утыртканда шунда ук кайышымны эләктерәм һәм аннары гына юлга чыгабыз. Папа заводит машину, и мы едем. 11 сентябрьгә кадәр республикада игътибар балалар дип исемләгән чара уздырыла. Машина йөртүчеләр юл йөрү кагыйдәләрен үтиләрме, балаларны дөрес ташыйлармы, сабыйлар үзләре кагыйдәләрне беләме? Буларның барсында автоинспекторлар тикшерә. Количество ДТП с детьми увеличилось. Август-сентябрьдә балалар катнашындагы аварияләр саны арта. Яшүсмерләр озын яллардан соң юл куркынычсызлыгы кагыйдәләрен оныталар. Шуңа күрә аларга транспорт мөхитенә янә җайлашырга кирәк. ЮХИДИ инспекторлары балаларны игътибарсыз калдырмаска, аларны махсус җайланмаларда гына йөртергә өнди. Перевозка детей до 7 лет. 7 яшькә кадәрге балаларны җиңел машина яки йөк машинасында йөртү сабыйның авырлыгына һәм биеклегенә туры килгән җайланмаларны кулланып башкарылырга тиеш. Алгы утыргычта бары балалар креслосына гына йөртергә кирәк. Удерживающих устройств. Әлмәт юлларында 7 ай эчендә 13 юл транспорт һәлакәте теркәлгән, бер бала җан биргән. Өлкәннәр ваемсызлык өчен мондый бәятүләргә әзерме? Кечкенә пассажирлар бу сорауга җавап бирә алмыйлар. Шуңа күрә куркынычсызлык турында гына искәртеп узалар. Әгәр машина йөртүчеләр кагыйдәләрне онытсалар, без аларның хәтерләрен яңарта алабыз. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре балаларга китаплар һәм карандашлар тапшырды. Икенче бөтен дөнья сугышы тәмамлануга 77 ел тулу уңаеннан Бердәм Россия партиясенең җиңү диктанты халыкара патриотик акциясе узды. Кан куйгыч вакыйга турында 25 сорауга җавап язу өчен 45 минут вакыт бирелде. Әлбәттә, диктантны 12нче мәктәптә яздылар. Пожалуйста, проходим кабинет прямо. Бу имтихан өчен чират түгел, 12нче мәктәптә җиңү диктантына катнашучыларны теркәү бара. Шәһәрнең төрле гомуми белем бирү йортларыннан килгән укучылар икенче бөтен дөнья сугышы темасына тест үтәләр. Аның максаты тарихи хәтерне саклау. Юлиана Тимофеева 11нче сыйныфта укый. Диктантка ул имтиханга кебек әзерләнгән. Ни өчен җиңү диктанты яшьләр өчен мөһим дигән сорауга кыз бер дә уйламыйчым. Әлбәттә, патриотизмны саклап калу өчен дип җавап бирә. Тестны теләге булган һәркем шиша алды. Укучылар белән бергә диктантны Әлмәт шәһәр советы депутаты Николай Бочкарев та язды. Тест алдыннан ул үсеп килүче буым белән аралашты. Депутат фикеренчә, җиңү диктанты белемнәрне тикшереп кенә калмыйча, яңаларын да алырга ярдәм итә. Диктантта 60 кеше катнашты. Тест 45 минут дәвам итте. Нәтиҗәләр октябрьдә ясалачак. Җиңүчеләргә Кызыл мәйданда үтәчәк җиңү парадына билетлар тапшырачаклар. Үзенең 90 яшьлек юбилеен Балада гомер итүче хезмәт ветераны Әниса Нәҗмиева билгеләп үтте. Улуг бәйрәмен ул балаларым, якыннары әйләнәсендә каршы алдым һәм авылдашларыннан котлаулар кабул иттем. Айгөл Хөсәйнова юбилярда кунакта булып кайтты.
Сердечно поздравляю вас с юбилеем. Әнисе апа Нәҗмиеваның 90 яшьлек юбилее белән Томбарлы авыл җирлеге башлыгы Эльвир Ямалетдинов һәм Берлек хуҗалыгы җитәкчесе Зөфәр Җәләев тәбрикләделәр. Алар юбилярга Россия президенты Владимир Путинның котлау открыткасын чәчәкләр һәм бүләк тапшырдылар. Яшьлек балачакларыгыз бик авыр чорларга туры килгән. Әнисе апа, шулай булуга карамастан авыл хуҗалыгында булган бөтен эштә катнашкансыз. Сынмагансыз, бирешмәгәнсез. Юбиляр мондый игътибардан бик канәгать калды. Кунакларга улы рәхмәтен җиткерде. Әнисе апа татар Томбарлысы авылында туып үскән, балачагы авыр сугыш елларына туры килгән. Ул бары тик 2 сыйныф белем алган, 12 яшеннән колхоз эшенә җигелгән. Бөтен нинди эшкә куштылар, бөтенсендә эшләдем. Бөтенсендә эшләдем. Аннан артын кияүгә чыгар алдыннан 4 ел Советтарда сторожа барбырса кияүгә чыгып киттем. Әнисе апа гомере буе туган авылы колхозында төрле эшләр башкарган. Гомуми хезмәт стажы 38 ел тәшкил итә. Ул тырыш хезмәте өчен күп санлы мактау кәгазьләре белән бүләкләнгән. Тормыш иптәше белән алар 4 бала үстергәннәр. Кызганычка Җәмил абый инде күптән вафат. Инәйгә рәхмәт, бик чиста пөхтә тотты семьяны, балаларны матур итеп киендереп, тәмле ризыклар пешереп ашатып, күрә аңарга тагын озын гына гомер телибез барыбызда. Әнисе апа бәхетле әни, әби, дәү әни. Бүген ул улы Кәрәм һәм килене Рима гаиләсендә хөрмәттә һәм тәрбиядә 10 оныгы 8 оныкчыгына сөенеп гомер итә. Тагы да күбрәк яныклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.